Еш буынға рухи әхлақи тәрбия бирү мәсьәләсе һәр чорда да әһәмиятле һәм актуаль булып кала. Күптән түгел Апас районында Хаҗәр тәрбия үзәге ачылды. Әлеге рухи әхлақи үзәк балалар, диният, әдәп даирәсендәге белгечләрне агарту үзәге булып хезмәт итә. Бинаны төзү эшендә иганәчеләр, район халкы, республика мөселманнарының диния нәзарәте катнашты. Апаста беренче тапкыр мөселман яшьләренең мәдәни тәрбия үзәге мәдрәсә төзү эшләре 2020 елның көзендә башлана. Корылма Сәләт балалар иҗат үзәге янында урын ала. Бергә матур иттереп киләчәк буны тәрбияләргә һәм тагын да Апасның данын зурайтырга. Шушы нигезләрдән Алла бирсә, Алла теләсә, гөрләп тора торган урын булсын. Мин чын күңелдән телим, шушы безгә, шушы бина Апас районында бәрәкәт китереп торсын, нур булып торсын. Тантаналы шартларда рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Тәрбия үзәге барлык таләпләргә туры китереп проект буенча эшләнә. Үзәктә төрле дини бәйгеләр, җыеннар, лекциялар үткәрү, күргәзмәләр оештыру күздә тотыла. Иң мөһиме балаларга, яшьләргә дөрес итеп яттан Коръән укырга өйрәтү максаты. Биредә намаз залы, балалар укыту, мөгаллимнәр өчен тәһарәт алу өчен аерым заманча бүлмәләр, шәйханә урын ала. Мин даже күземнән бу балаларга карап, минем күземнән яшьләрем чыкты. Мәйтәм, ничек, нинди зур эш эшлиләр монда хәзер. Алар бит бу балалар акыллы булып, инсафлы булып үсәләр, дин белә үсәләр. Әти-әниләренә шын менә ярдәмче. Менә бу балалар әти-әниләре динне белмәсәләр дә, бу балалар өйрәтәчәк аларга. Алия Галиуллина, Гөлнара Сынгатуллина, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Апас районы.